Maceralarını yaratам min. Ey dostum, birge gülik. Konsoni, konsoni. Kim olanda minin bilen birge yürü. Kim savaşna yokka çıgarırga dili. Kim ol yok ol ekranға tükelip qaray. Kim ol bilmi şular bik tezden bilirler. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim iken ol konsoni. Alдағы seriyede. Belki aşkana oyunun oynarız. Әйдә, мин пішікші болам, сен ярдәмшім болырсың. Алма, әлбәттә. Йомырқа да керек. Ha, kirek mi? Ha, әкірін. Yumurqa tez vatıla. Жиыштырабыз да мында, ойынны devam eтербіз. Балалар, işimni bitirdim. Әнием! Kel munda. Tağın yuş. Aşıktın mı? Мин дә, білесіңмі, мен аны қарап тұрдым, сен қошқанша. Әнием вақыты. Məmməm. Aşıybız mı? Əydə aş ağzını. Məmməm. Konsoni da şulay təydi. Bir-birigizge oxşağansız. Kızım minim, seni apan sileşirge öğretti mi? Aytırsan kişegine ul da şunday bələkeş idi. Миңа ямансың. Неге нейім гүл аның білен гіне маташа? Ул бәләкәй, әнең синең белән дә шулай утыра иде. Күптән иде ул, әллә кайчан. Хәзер Хлоя мөһимрәк. Минем турында бөтенләй онытты. Әкият укыйбызмы? Сен Хлояга кирәк түгелмени? Мин аны йокларга яткырдым. Я? Ни булды? Консони, йөзең бик ямансу. Сиңа бу бердә охшамаган. Кәйфең юкмы әллә, кызым? Ничек яңадан бәләкәй булырга? Үсүе күңелле бит. Кай вакыт тик минем иң яраткан кызым буласым килә. Чынлыкта да шулай. Икегезне дә бер тигез яратам. Сез минем өчен бик мөһим. Моны һәр вакыт исеңдә тот, ярыймы? Мин тырышам, тигезчем пыша. Уйлап кына кара. Күп нәрсәләрне син үзең эшли аласың. Мәйданчыкта уйныйсың, үзең ашыйсың, хыялланасың. Беләсең бит. Мин синең белән күбрәк вакыт уздырырга тырышырмын. Көн сайын үзең теләгән берәр төрле уен уйнарбыз. Ярый. Бүтән бәләкәй буласым килми. Бәләкәшләр бакчага йөрми. Әйе, анда күңелле. Мин шакмаклардан кырылмалар тезеп уйныйм, сәбиттә йөрим. Менә бит. Әнием, кара миндә ни бар? Мин монда. Кара әнием, телефон. Үзең ясадыңмы? Әйе, бакчада. Дин-дин, кем бу? Алло. Мине ишетәсезме? Әйе, бик әйбәт ишетәм. Алло. Сезнең белән Консони сөйләшә. Эшегез күп булса, шундук миңа шалтыратыгыз. Сезгә ине җыештырырга булышырмын. Мин инде зур, сеңлемне дә карый алам. Шалтыратыгыз. Алло. Ай-һай, йоклап калганмын. Китәсең дәме? Мин... Йөгердем, вакытым юк, соңрак шалтыратырмын. Очтым, яме. Консони, нәрсә инде бу? Кабып та карамадың, ни булды? Бу яшел нәрсәне яратмыйм. Ул шундый лайлалы. Тер-тер килә. Аңа яман су ахыры. Юкла, күңелле.
Білесіңме не үшін? Ол сәлемет. Ашасаң, сен де сәлемет болырсың. Сәлемет демек көңіллі. Юк, алай түгел, миңа аңардан яман су. Бәлки ұшар, қабып қарайлы. Әйді инді. Теге юлы ышамады. Имәнгеш нәрсә. Әйді, біраз ұшасаң, қытықлы-мытықлы ойнарбыз. Әйе, әние вақыты. Киләсе серияда. Хош, әнием, кеш белән күрешербез. Оңышлы көннәр сиңа, қызым. Туған күнем турында барысы оныттым икәнне. Булмас! Сайо, мин бүләк әзерләмәдем. Уйлап таптым. 3 өлештән торган бүләк. Беренче өлеше әфлисун суты. Аны кем яратмасын? Икенче өлеше чәчәкләр. Әнием бигрәк тә алсу төстәгеләрне ярата. Искиткеч хош исле. Әнием кер юган вакытта мин Хлоя белән уйнап торырмын. Икенче өлеше белән өченче өлеш. Шәп! 1, 2, 3. Мультипликацион фильм «Халқыбыз мирасы» студиясында тәржімә етілді.